Көзілі күн ел күзгісі. Көзілі fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşu, gözge göz qaraşıp tapşırığında. Ömür kuvabız, malcıyabız. Bir gününü de bir eşekке alıp bulmay ikenin koy bir vakit anlamayız da. Malını jeyip bula, vaqitni qo'lda jeyip tutup bulmay. Aytırga kerak mendedir aql yesi bulay degen bit. Tomat sığıp qına limon soğu yasap bulmay. Ne için Zifan Agayeva bulay başlay bugün tapşırığına deysizdir. Anlarsız. Biz başlayız. Tuğan Til kanalına kilengensiz. Көзге көз парашып тапшыруын тәкъдим итә авторы һәм алып баручысы Зифа Нагаева. Хәерле сәгатьтә дип эндәшәм телевизор караучыларыбызга һәм Мөхәммәд Назиф улы Касым Юсуповка бүгенге шәрәфле кунагыбызга. Касым ага күпләр хайран беләләр. Һәм бүгенге телевизор караучыларыбызга тагын бер тапкыр ассызыклап үтәсем килә. Иктисад фәннәре докторы, профессор, Рәсәйнең Табигый фәннәре академиясының академигі. Рәсәйнең, Башкортстанның, Татарстанның ат казанган фән эшлеклесе. 450-дән артык фәнни хезмәт авторы. Публицист. Арабызны ямләп яши торган милләт пәрвәр дип тә әйтәсем килә. Шулай ук Татарстанның академиясының шәрәфле академигы да. Һәм башка бик күп тукталышлар тапшыру барышында яңгырар. Сезнең янга бик дулкынланып килинде, Касым ага, һәм мондый фикерләр белән башлап китәсем килә. Бүйекләрнең уенда ша, нәкъ сезнең халәтне кабатлаган сүзләр яңгыраганны кайдадыр укып алганмын. Мин язмыштан көч сорадым, ул миңа авырлыклар бирде. Мин язмыштан шарга канатлар сорадым, ул миңа каршылыклар бирде. Мин язмыштан акыл сорадым, ул миңа җиңәргә проблемалар бирде. Көч табып, каршылыкларны җиңеп, акыл туплап, шундый матур гомер юлы үтеп киләсез. Безнең белән дә бүген ортаклашып китсәгез иде дип эндәшәм һәм без башлыйбыз. Ничек кәефләрегез? Әйбәт, рәхмәт. Без бүген инде әйтеп тә китәсе килә бәян итеп, безнең майдан шулай көйләнгән Касым аганың үзенең йортында кунактабыз, эксклюзив экспонатлар илендә. Ата-бабаларыбыз рухы белән очрашуда кебектә. Шул кадәрле матурлыклар. Касым абый, бәя кабырлы балыйк әле беренче сорауларны биргәнчә, сез миңа әйттегез, бу шаршау, элекке шаршау, шулай матурлык бизәп элеп куелган. Һәм бу тастымалларга тукталсак, алдан ук безгә генә ахырда карап сөйләшкәндә тыңларлар, әйтеп үтик әле, менә бу яктагы тастымал кемнеке, бу яктагы тастымал кемнеке. Минем әнкәй үсеп җиткәч, әткәйгә кияүгә чыгар алдыннан үз куллары белән җитеннән тукыган бу шаршау, акырыйда сөлгеләр. Теге яктагы сөлге минем әбинең, бәйнәнең инәкәсенең үз куллары белән тукыган. Bir яктагысы әнкәйнең үзе тукыган. Шулай ук менә бу ашъяулыкта әнкәй тарафыннан элекке киндер станогы булган бит инде. Шунда әкренләп тукылганнар. Шундый матурлык эчендә без инде йортта бигрәк тә аеруча җылылык хөкем сөрә. Искитәрлек матур, безнең истәлгә сыймалы түгел китаплар. Барысында күрсәтеп теләгендә күңел белән әлбәттә байкау ясарбыз. Һәм шул хәтле фотосурәтләр, тормышыгыздан бүтән булган мәгънәле язмышыгызның тукталышларында булырга исәпләкин. Мин беренче сорауны булай дип бирәсем килә. Касым агага, бүгенге Касым ага менә шундый җитлеккән, шәрәфле язмышлы. Ул узгандагы хыялда яшәгән егетме бүгенге Касым? Әлегә Касым Мөхәммәд Назиф улының. Тәңгәл киләдер мугайын. Бала чагындагы бер кызыкны гына әйтим. Сукрадырык бит инде. Элекке иссе буладыр җәйләр, яллана аяк төшкәндә, аяклар пешкән чаклар буладыр. Шуннан кайтып киләбез сукырып, ике туган апам Таһира миңа 7 яшь тирәсе булган ул вакытта.
Tahir апа кинет кенә артына борылды да, Касыйм, үскәч кем буласың диде. Нәрсәдер уйлаганмынмы, юкмы, профессор булам дидем. Һәм шулай килеп чыкты бит инде. Мин шипши авыл баласы, шипши татар баласы, сугыш вакытында, авыр вакытта укыган, җитешсез вакытта, шулай иттереп, башта 25 ел Фәннәр академиясында сектор мөдире булдым. Аннан соң хәзер 27 ел Башкорт дәүләт университетында, шуның 16 елы кафедра мөдире. Минем өчен менә бу сектор мөдире һәм кафедра мөдире авыл баласы өчен алар югары нокта, мин алар белән риза. Демәк, хыялда яшәгән сез бүлек-бүлек үтә, шушы безгә бик хөрмәтле булган Касыйм абыйны җитештергәнсез. Инде балачакка кайтсак, безнең инде республикабызда үзенең матур гына урынын биләгән Чакмагыш егетесез. Чакмагышның шәрәфле кешесе. Алай гына да түгел, тагын әйтеп үтәрсез. Чакмагышта туган гаиләдә әти-әниле елларны сез төрлечә исбатлыйсыз. Китапларда язасыз, әрнүләр, сагышлар белән бергә матур хатирәләр саклыйсыз. Әтиегезнең сугышта вафат булуы, бер абыегызның сугышта вафат булуы. Менә шуңа күрә мин әле тукталышта булып тын да алмый хәзер сезгә комачауламый. Әткәй, әнкәй, авыл хатирәләре һәм мәктәп еллары 7нче сыйныфка хәтле, хәтта шунда ук әйтеп үтәрсез, ничек әниегез сезне алдан күреп, мәктәпкә барып, минем улым 7нче сыйныфны тәмамлаганда, тик яхшы билгеләр белән тәмамларга тиеш, гел 5-легә генә яхшы билгеләр белән чыгарга тиеш дип әйтеп куюдан ниндидер алдан күрүчәнлек булгандыр. Әткәй-әнкәй хатирәләре Чакмагышта үскән чаклар. Касыйм ага. Бәхетемә әткәйне хәтерлим. Әткәй сугышка киткәндә 6 яшь бит инде. Шундагы хатирәләр алар күңелдә яшиләр һәр вакытта да. Бер 40-нчы ел булгандыр дип уйлыйм. 40-нчы елга шаптыра. Әткәй мине шул ат арбасына утыртканда, сыйырыш башындагы пишәннәрне үзләре чабасы пишәннәрне карарга җәй уртасында китеп барабыз. Үзе уелны җырлап бара. Әткәйне сугышка озатканда нык хәтердә, Тызыл кушта без аны озаттык, аерылышып китте Бирский ягына. Ни өчендер алар Бирский бер каласы аша сугышка киттеләр. Әнкәй белән калдык без. Әнкәй белән бүтән авырлыклар салымга баткан хатын-кызлар анда. Безнең әнкәй бик шая иде. Бер мәртәбә мин аның елаганын күрдем. Шул салым түләргә акчасы җитмәгәнгә. Әзмәүрдәй сугышка китмәү ысулын тапкан ирләр клубка, мәчеттән клуб ясалган, нардум диеләдер ел. Шунда җыйганнар да берәм кертеп заемга яздыралар. Әнкәйгә чират җиткән, шуннан моның язылырга бер акчасы да юк. Шуннан моңарга әйтәләр, син гамбәре нәрсә? Гитлер тегермәненә су куючы булдыңмыни? Минме Гитлер тегермәненә су куям? Сез менә сугышка китмичә, ни өчен монда безне салымга кысып утырасыз? Минем 2 улым, ирем сугышта. Шуннан соң булар шыдый алмыйча әнкәйне чыгарып җибәргәннәр дә, әнкәй шулай да 17 йортка җиткән акча сұрап тұрырға енді. Менә шунда акча табалмағыңа ул җыйлап кайткан. Менә минем күз алдымда инде. Башкача мин андый нәрсәләрне күрмәдем әнкәйдән. Ул бик нык шундый кеше иде инде. Һәм менә бу аралыкта шулы әнкәй белән калган тормышта 7 еллык мәктәп тәмамланган. Бу сезнең беренче адымнар белемгә. Сез бит инде бүген камил галим. Безнең телдә дә камил белүче кешесез. Без сезгә сокланып бетә алмыйбыз. Мин менә тын алмыйм сезнең белән күрешкән арада. Аз гына сөйләшеп торганда да мин исем акылып китеп тыңлыйм. Сезнең авыздан чыккан һәрбер сүздә. Бу 7 еллык мәктәп ни бирде Касыйм агага? Һәм әнкәйнең әнәтегә әйткән сүзләре дә дәлилләнгән бит соңыдан. Башлангыч сыйныфта укканда, менә минем хәтеремдә беренче сыйныфны безнең тамамлаганыбыз
ак күлмәктән, кара шалбардан, кызлар ак кофта кебек, блузка кебек әйбер кара итәктән без башкортча бейбез, җен урлауны тасвирлыйбыз. Әнкәйләр бүген эшкә бармасалар да аларга ризалык бирелгән. Алар карап утыралар безнең концертны, елап утыралар. Безне укыткан укытучыбыз Мөзәйен апа. Мөзәйен апага менә февраль җитсә, Аллаһка шөкер, 101 яшь тула. Сәлам әйтегәле, эфир аша. Алла бирсә. Ул әле безнең белән, менә безнең командада авылда нинди эшләр башкарыла, барсында да шын актив рәвештә катнашып йөри. Менә бит. Һәм шушы вакыт аралыгында каян билде, каян туйды, өйдә теремек бала булгансызмы? Кул арасына шулай кергән арада да белемгә тартылыр минем улым дип каян әнкәй шул хәтле сиземләгән? Мәктәпне тамамлаганда шулай яхшы укып чыгарга тиеш. Әнкәй бит мырзалар нәселеннән, дворян нәселе, икенче төрле әйткәндә. Ана бит барган Ибраһим абыйга, ничек итсәгез итегез, минем улымны отличник ясап чыгарыгыз. Чөнки отличник ясап чыгармаса, ул кеше була алмый. Мине Кушнаренкага педагогика училищесына алар бит тәкъдим иттеләр. Мирсал абыем 49 елны гына армиядан кайтты. Бу 50 елларның башы бит инде. Әнкәй белән Мирсал абыем сөйләшеп утыралар. Мин сандык өстенә утырттылар да. Чакмашка барса, кеше була алмый, ягъни кәсеп ала алмый, профессия ала алмый бит инде. Кушнаренкага барса, ул профессия ала дигән кебек, минем ризалыкны да сорап торудан гайре шушылай Кушнаренка диделәр дә куйдылар, Кушнаренкага барырга похвальный кирәк. Ана похвальныйларда артык киткән икән, 25 кеше урынына 40 кеше килгәннәр дә. Ямбухтин абыебыз, ул иске калмашлыкка, безнең районныкка, безгә бик ягымлы карашта иде. Шулай итеп, менә диктант яздырырга булганнар бит инде. Мин сөйләргә яратам аны. 40 кеше 37 бирле алды, берәү 4ле алды, берәү 3ле алды, берәү 2ле алды. Бу татар теленнән диктант. Түгел, рус теленнән. Мин аптырам Москва, столица СССР дигән диктант булды. Без югалып калганбыз инде. Сыйыршма Татар мәктәбен бетеп. Татар мәктәбен битсәк тә без бит анда бик яхшы укыйдырык, бик яхшы укыталар. Сыйырш мәктәбе данлыклы. Аннан күпме шундый билгеле, илдә билгеле кешеләр чыкканнар. Мәктәп әгәр дә шундый өлгеле рәвештә эшләмәсә, алай біз чыга алмасыйк дип уйлыйм. Инде Касыйм ага, менә бу Кушнаренко педагогия татар теле буенча теге нигез булган кебек булган сезнең тормышта мәктәптән соң. Шул кадәр сез аны менә аралашкан арада җылы итеп хәтерлисез. Сезгә төп сөюне мәктәптән кала Кушнаренкодагы менә шушы татар педагогия училищесы тәрбияләгән кебек. Телгә гомер буена мохтаҗлык кичергән кешеләр дә сезнең кадәрлек, шуңа күрә якыная алмый кебек, шул кадәрле сез менә җылы итеп сөйлисез. Бу яклап ни бирде икән үзегездән ишетәсе килә Кушнаренко педагогия училищесы хакында? Иң башлап мин әйтә алган сүз ул мөхит. Мөхит. Онда татар тел әдәбияты һәм телен укыту әлбәттә бит инде. Дәрдемәнд нәселеннән булган безнең укытучыбыз Гомәр абый, шуннан соң менә кичәләр, ондагы милли кичәләр һәр шимбәдә була торган кичәләр, алар искиткече. Безнең Фуат абый Факаев җыр укытучысы. Ул бит безне җыр предметларынан гына укытып калмаган. Ул безне менә шушы татар моңына гашыйк ясаган үзенең кичәләрдәге чыгышлары белән дә. Касыйм ага, бөек язучы Лев Толстой, урыс язучысы булай дигән хезмәт, ныкышмалы хезмәт һәм халыкка изгелек кылу кешенең иң
төп яшәү мәгънәсе. Мин бу кабатлау сезнең күңелне, сезнең тарихи хезмәт биографиясын кабатлау белән тиң дияр идем. Сезнең менә инде мин үземә шундый кыюлык алмыйм, бөтен эшләгән урыннарыгыз өчен тукталыш ясасак, безнең әллә ничә тапшыруга тукталырга кирәк. Шундый бай хезмәт юлы, күпме тормыш сабаклары алынган. Ул комсомол булсынмы, ул өлкә комитеты булсынмы, ул аннары икътисад юлы аерым әйтергә кирәк. Бу икътисад юлы буенча шул кадәрлек үзе телгә сөю йөрткән милләтпәрвәр җан шундый җитди юлны ник сайлаганына да үзегез җавап бирегез. Каян шундый сезнең икътисад юнәлешенә тартылу булган, бу яклап та, бу дудагы хезмәт еллары да, шуннан баштарак укыган җирләрегез Тимирязев педагогия училищесы, соңыдан бит инде сез бит беренче диплом яклаучы да БДУда булгансыз, шулай бит. Менә бу еллардагы тормыш сабаклары хакында мин аеруча сездән ишетәсем килә, һәм тыңлап үтәсем килә, һәм бәян итәсем килә. Сезнең исем шәрифләренең регалияларны дип әйтәбез инде яңгыратканда, буларның һәрберсендә салынган хезмәт өлешләре. Шулаймы, Касыйм ага? Ходай биргән сәләт һәм тырышлык шуның аркасында инде. Әле авылда укыган чагында уку җайлы барды бит инде. Мин әнкәй кырында биеп тора торган идем. Әнкәй тагын нинди эшең бар? Шуннан төштән соң укыган чагында 2 мәртәбә Кәшәк буена Курайга барып кайтадыр. Бөтен яккан ягулык безнең Курай бит инде. Урманнар аз, аңа кирергә рөхсәт бирмиләр. Шушы тырышлык Кушнаренкода ана бер алдык бит инде. Рус теленнән беренче кышкы экзамен җиткәндә 4-легә ясарлык хәлдәйм мин. Дәүләт имтиханнарында нык катлаулы диктант белән иншаны бездә алмаштырдылар. Шунда инде бер сүзсез, менә бер хатасыз 5-легә язылды. Уфага килгәч, менә башта 3 ел педагогика институты Тимирязев исемендәге, анда да гел 5-легә укыдым, гел югарылы стипендиялар аладыр. Шунсыз мөмкин дә түгел, чөнки әнкәйләрнең ярдәм итәр мөмкинчелеге юк. Һәм шушы елларда алынган тормыш сабаклары, димәк, һәрберсе үтә бик күп сабаклар алынган. Шулай бит, Касыйм ага. Менә бу хезмәт сезгә шул кадәрлек матур биеклекләр алып килгән, үзегезнең тырышлык белән, һәм без бу хакта рәхәтләнеп сөйләшәбез. Бүген сез бик почетлы. Бу почетлылыкны, менә артист кеше бит инде әйтә, мине урамга чыккач таный башладылар ди. Тегендә йолдыз булу белән генә түгел, халык күрә, халык бәян итә. Сезнең юлдагы кешене инде мине белә башладылар. Мине аңлый башладылар дигән бик мәгънәле төшенчәләр бар. Менә хәзер сезне белү генә түгел, без сезне ихтирам итәбез. Күп еллар почетлы гомерегез, почетлы язмышыгыз алдында башыбызны иеп, җаваплылыгын ничек тоя икән? Почет дигән әйберне мин аңлап та бетермим әле. Бар микән ул? Бардыр инде. Хөрмәтне мин тоям. Менә кафедрага барып кирсәң дә рәхәт. Шушындый абый иттереп, дус иттереп, теге яшенә карап, кочаклап дигән кебек каршы алалар. Шуннан соң хәзер китү турында сүзләр булса, юк, сез безгә кирәк дип әйтә торалар бит инде. Шушылай Россиянең да, Башкортстанның да, Татарстанның да атказанган фәнишлеклесе булганмын икән. Ул миңа ниндидер кыюлык та бирә. Җаваплылыгында өсти. Менә бу фәнни хезмәтләр 450-дән артык. Барысында инде һәрбер тасвирлап сөйли алмыйбыз бүген. Бик зур дәрәҗә. Аннан тыш бит әле сез бик күп кенә китаплар авторы. Сез шул кадәрле матур, менә тамырлар. Ул тамырларга хәтта үз вакытында Минтимир Шәймиев та баһа бирә, бәя бирә. Шулай бит ул турыда әйтеп үтәрсез, ничек бәйле булган. Һәм инде туган якка мәдхия. Монда әйтергә кирәк, туган як белән сыйрыш баш белән гел язмыш бәйләнеп килгән. Менә сезнең ул шәҗәрә төзүләрегез белән дә бәйле. Йосыповлар нәселен
кабатлап, тізбә, күпме 50-дән артык, 54 дидегезме үзегез әйтеп үтәрсез шушы хезмәтләрдә. Менә бу юнәлештә китаплар исемен караштырсаң сезнең, менә тамырлар, туганлыкка мәдхия дисәк, сезнең үзүк җаваплый минем сорауларга. Һәм бу җавапларны сездән ишетәсем килә. Төбәк иктисадын нык яраттым. Ул минем гомерлек сайлаган хезмәтем бит инде. Шул ук вакытта әкрен генә җаваплылык сүзе ана бар иде бит. Җаваплылык дия башладым. Мин бит 11 ел туган телемдә билем алганмын. Димәк, мин ул телгә хезмәт итәргә тиешмен. Менә шуннан 70-нче еллардан башлап бит инде бу параллель рәвештә үсә башлады. Башта ана авылда әткәй дәфтәре дигән дәфтәрнең барлыгын билеп алдым да, шуннан әнкәйне ялына әнкәй ияла, чөнки ул зур атаклы мулланың йортында. Әнкәй барды, алып кайтты, мин аны күчереп яздым, тикшердем үземчә. Шул кия хәзер кайбер әйберләре белән ризасызлыкта бар. Архивка кіріп киттем, архивларда булдым бит инде. Шушылай итеп Русияда үткәрелгән 10 ревизия язмаларын кулланып, бу гына җитмәде. Шуннан хәзер күпме булыр, 63 елга тиң булыр бу мәчетләрдә алып барылган мөселман метрик язмаларын өйрәндем. Кызганычка каршы 1913 елдан башлап алар сиргә әйләнделәр дә, аларны табып булмый. Миңа җитте инде шулар. Чөнки үзем белгән кешеләр 1900 белән 1913 арасында тудылар. Аннан соң СССРда башта әле вакытлы хөкүмәт үткәргән авыл хуҗалыгы һәм ихата җанисәбе килде 17нче елдагы. Аннан соң СССРда һәм 90нчы елдан соң әлеге илебездә барган bütün җанисәпләрне бергә кушып сыйырышбашка 300 еллык ара килеп чыкты. 1700 елдан башлап менә 2020 ел дип әйтик, 300 еллык арада 54 нәсел тикшерелде. Йосыф нәселе буенча ул катлаулырак итеп эшләнде. Казанда бу китапның туе булган вакытта әйттеләр, дөньяда әле бер генә татар авылда бу киселештә каралмаган дип әйттеләр. Шундый бөек хезмәтләр, Касыйм ага, бу хезмәтләр аралыгыннан яраклаштырмый да торганнары, сез шу хәтле җәмәгать эшләре белән дә актив катнашучы булгансыз. Аның өстенә күпме конкурслар. Мәсәлән, Исәнме әткәй язмалары конкурска бөек җиңүнең ничә еллыгына икән әйтерсез. Конкурс игълан ителгән конкурста катнашу өчен шундый матур әсәрләр тудырган. Сәм әйткәнсез, мин язмасам, аны кем языр? Шулай ук Чакмагышта үткән конкурсларда хәтта Фәрида Пакудашева жюри рәисе булган вакытлар. Аннары китап туе дип әйтер идем, хәтта татар китабы туе кебек бер искитәрлек бер аралыкта күзем төште, күңелем төште дип әйтәсе килә. 90 китап алып булдыргансыз кешеләр иҗатын туплап. Менә бу конкурслар, менә бу бәйгеләр дип әйтикме? Менә бу хакта да ишетәсе килә. 10 еллар элек менә Башкортстанда без уздырдык татар җыры түгел, татар китабы буенча бу крайны өйрәнү рәвешендә. Мин анда жюри рәисе ясаганнар иде. Шул кия хәзер миңа эшләгән җиргә китерәләр кышак китаплар. Мин Башкортстанда шул татар авылларына багышланган китапларның шул чаклы күплеге турында хәтта хыялымда да юк иде. Аларны теге күбесен караштырып кына чыгасың бит инде, кайбер чагында шул чаклы мавыгып китәсең, хәтта укып җибәрәсең бу китапларны.
шушылай 90 китап келген жерде хатта бірінші, екінші, үшінші орындарына гран-при берулеріне нық ауырлаттырды бұл. Шул қадар сыйфатлы әйбірлер ішленді. Қазір Татар ауылларында біздің ауыллар тарихына бағышланған профессионал язушыларыбыз барлыққа келді. Мына өзімнің туған Шақмаш районында Марат Ахуновны әйтелем, Хайдар һәм Айдар Басыровлар, олар шул қадар эшлиләр. Бу мин белгәннәре генә. Менә шушы 90 китаплар арасында бүтән Башкортстан, бигрәк тә Көнбатыш Башкортстаннан шушылай китаплар килгәннәр иде. Хәзер бірінші язуым ана шул соғыш ничек бітті һәм әткәй исәнме соғышның бітуіне бүйік жеңуінің 30 еллығына 1975 ел була бит инде бу. Ул вакытта мин Башкортстан СССР Фәннәр академиясының Башкортстан филиалында эшлидем. Конкурс белдерилде. Ул конкурс минем шатлыгыма каршы 3 телдә yazılırgan mümkün konkursқа материаллар. Татар тілінде bulğaç benim kulağım tırdı. Hazır uylum bitinde özüm hasrettemin. Yazırlar mıken? Şundan soň şonday neticeye geldim. Min de yazmasam kim yazar? Min әткәйнең каберine бардым, абыйныкына әнкәйнекеннән алган кара, ярмаланып торган балчыкларны сиптем, әткәй белән сөйләшәм хыялый кеше кебек. Шуңа күрә ул исән әткәй. Аның алдында мин исәп-хисап тоттым. Ул киткәннән соң без ничек яшәдек, нинди авырлыклар белән. Роман укыган кебек, шул кадәрлек бөтен тәннәргә бабкайымнары Шыға Қасым абый сезне тыңлаганда, уш китмәле. Һәм инде менә шундый матур очрашулар белән дә бәйле килгәннәргә бер хәтерләүләр үтәсе килә. Сез инде бөтен чараларда да актив катнашучы, үзегез булдыручы гына буларак түгел, хәтердә кала торганнары да бик күп санлы, шуларның берсе нинди конкурста хәтта Фәрида апа Кудашева жюри рәисе булган. 3 мәртәбә уздырдым мин конкурс татар халык җырларын башкаручыларның Касым Юсупов призларына конкурс районда узды. Бу 4-нчесендә уздырыйм чакырсалар. Фәрида апа Кудашева килде бит инде. Фәрида апа бик ихластан рәислек кылды. Ул теге формаль рәвештә түгел, менә шын йөрәге белән рәислек итте. Шакмашта. Шуннан соң кызыгы шул булды. Уфага кайтарып җибәрергә уйладык. Машинаны таптык Фәрида апага. Юк, мин Сыерышка да барам. Сыерышта гала концерт киләсе көнне ясадык. Фәрида апа пышылдап кына Фәүдәт чыкты җырларга. Фәүдәт искиткеч җырлый бит инде. Фәүдәт чыкты җырларга. Фәрида апа пышылдап миннән сорый: "Бу җегетебез нигә кичә конкурста катнашмады?" Миңа ничек әйттеләр, мин шулай әйтәм. Ул барыбер гран-при ала дип әйтеп, аны катнаштырмаска булдык. Аның каравы, менә Сыерышбаш сәхнәсендә Фәүдәт Фәрида апаны шаккатырды. Киләсе конкурсларда халык җырчылары исемен йөрткән, халык әлбәттә алар барысында халык артистлары, шул ук вакытта алар халык җырчылары. Халык артисты булып була, минемчә, җиңелрәк гая ул. Халык җырчысы исемен алу ул бик дәрәҗәле, кыен гына әйбер дип уйлыйм. Шушы аралыкта ахырга табан барганда бирә торган сорауны да бирми булмый, чөнки халык җыры турында шул кадәр матур бәя бирәсез. Менә биредә китапларның берничәсен генә алалдык бит истәргә. Моңаймаста иде хай бу бала дигән китап та бар. Шул кадәрле бай эчтәлекле китап һәм сез хәтта халык җырларын ана тукымы дип әйткәнсез. Сез хәтта минем белән сөйләшкән арада тапшыру алдыннан бик күп дәгъва белдердегез, бик күп кенә җырчыларга ни өчен яхшы гына популярлык булса да, билгеле артист булып җитешкән булсалар да, халык җырларын җырламаганнарны хәтта без биредә инде әйтмәбездер, ләкин хәтта аларга азрак кына үпкә белдердегез.
халык җыры ник җырламаска, шу кадәрле матур тавыш белән булып та, менә халык җырының дәвамлы булуы нидән тора? Бүген сезнең күңелне ниләр өзә әрнетә халык җырының бүген күпләп күбәртәләп яңгыравы, тукталышта калуы? Кызганычка каршы, хәзерге эстрадада халык җырларын башкармау модага дип әйтимме кирип китеп бара. Әллә куркалар, әллә талантлары җитеп бетми. Кайберләрнең талантлары җитеп бетсә дә күбрәк башкаралар. Ну, менә әтием, улым, хатыным турында шулай дигән җырлар гына башкарыла. Үзләре халык артисты исемен алганнар. Бу сүзләрен әйткәндә, мин үземнең яшьлек студент елларындагы үзем нык табынган халык җырчыларын искә аласым килә. Менә Зифа апа Басырова беренче бүлеген концертының озын ефәк яулыгын бәйләп, аның өстенә калфагын куеп, үзе үк ишара итә иде. Бу бүлек татар халык җырларына багышланачак. Шуннан китә Агыйдел Каты ага, Агыйдел турындагы бөтен җырлар китәләр. Шушылай итеп, халык рәхәтләнеп тыңлап, мөкиббән китеп тыңлый иде. Менә хәзерге эстрадада бит инде тыңладың да онытылды, булган җырлар күп бит инде. Минем теге Она тоқым дигән әйбер, ул күп уйланып килеп чыккан термин ул. Чынлап та Она тоқым. Менә геологиядә Она тоқым бар. Она тоқым булганда гына туфрак барлыкка килә алган миллион еллар буенча. Менә димәк татар җырында, татар моңында да Она тоқым. Ул бурын-бурыннан килгән безнең җырларыбыз. Бүген берәр музыка белгече әйтә алсын иде. Безнең татарда иң борынгы җыр кайсы? Бер кеше дә кызганычка каршы әйтә алмый. Чөнки әле анда нота грамотасында булмаган, эш буыннан соң элек булган җырлар югала калганнар, онытыла калганнар. Менә хәзер бит инде алар мәңгелеккә сакланалар. Әмма композиторлар чыгарган әсәрләр шунда гына уңышлы булалар, әгәр дә алар Она тоқымга таянсалар. Мин уйлыйм, яшьрәк җырчыларыбыз Туган тел каналында Хайран музыка майданы, бездә музыкаль дөнья, колак салмый калмаслар дип бу әйтемнәргә, чөнки ерак еллардан килгән матурлыкны, бизәлешне саклап калу теләгендә игәп торган күңел бу. Халык җырларының аз куллануы, игәп торган күңелдә. Колак салсыннар иде дә Касыйм аганың сүзләренә дип әйтәсе килә. Касыйм ага, минем бигрәк тә бер матур урында тапшыруда рәхәтләнеп тыңлыйсы килгән җире бар. Җылыда, салкында җылы, авырганда саулык, югалткан вакытта барлык кадере, булганның кадере диләр арта. Шулай бит. Сез инде бәхетле булып яшәп, Бәйнә Тимершаев кызы белән бик күп еллар дәвамында кайбер кеше соңдан гына аңладым ди бәхетле булганымны югалткач. Сез бәхетнең кадерен белеп үтә белгәнсез, яшьлектән килгән кулга кул, иңгә иң, яраларны да бергә ямап килгән. Хәтта бер әйтем бар халык телендә, сезнең буын вәкилләренең фикере ул. Без бит ник бер җан булып яшәмәгән, саклый белгәнбез, аклый белгәнбез сөюне, һәм без әлеге заман кешеләре кебек ватык әйберләрне ыргытмаганбыз, яраларны ямаган кебек төзәтә белгәнбез дигән борынгы кешенең фикере. Сезгә менә шушы матурлыкларга, шушы йортта минем сөйләшкән вакытта күңелем тулды, телефон аша аралашканда Касыйм ага, ишегемнең бер ягында Бәйнә апаңның портреты, икенче ягында үземнең портрет.
Иртән торам, сөйләшәм, хәерле иртәләр телим, кайларга гына китсәм дә өйгә ашкынып кайтам, анда һаман мине Бәйнә апагыз көтә кебек. Хәтта мин бик чит җирдә кунарга да яратмыйм дигәннәре дә бар. Менә сезнең өчен Бәйнә апаның урыны язмышыгызда бу хакта. 56 ел бергә яшәдек. Бәйнәнең сабырлыгы, аның аклыгы, паклыгы ул бер ничек тә аны әйтеп бетереп булмый. Мин үзем кызып та китүшәнем. Бәйнә әкрен генә, талгын гына мине үз урыныма куя торганы. Теге Таһир Зөһрә булып яшәдек дисәң мактану булыр. Әйме, ул Таһир Зөһрә булып бетмәскә дә мөмкин. Әмма Таһир Зөһрәгә ошап яшәгәнлегебезне Бәйнә киткәч мин аңладым. Менә татарда бер җыр бар бит. Биектауның кымлыклары, ялтырый алтыннары, Таһир Зөһрәләрдән калган аерылу ялкыннары. Менә ул ялкыннар миндә инде хәзер шул ялкын белән яшим. Ул миңа көч тә бирә үзегә. Үзе менә үкенеч. Нәрсә өчен үкенергә? Үкенерлек әйберләр күп инде ул. Җитәрлек наз бирмәгәнмендер. Җитәрлек әйберләр эшләп бетермәгәнбездер. Шундый әйберләр күп була бит инде. Мин тыңлый гына, Касыйм абый, тыңлый гына. Бу безнең Илдарыбыз туган менә безнең Яшә. Менә бу чакта менә кышчык булып кына шул чакны күреп кайтасы килә. Ничек сез күз салдыгыз Бәйнә апага иң беренче? Без 3нче курста укганда Бәйнә килде 1нче курска. Алар 20 кыстыралар, әмма без бер катта. Мин дә 2нче катта, алар да коридорга чыгабыз бит инде шунда уен күлкеләр күп була. Мин шунда күз салдым инде. Менә бу кыз аерылып тора. Матурлыгы белән дә, тыйнаклыгы белән дә. Соңнан белдем бит инде, җитмәсә алар безнең районнан икән әле. Кышкы каникуллар җитә башлаган иде. Булар икәүләп бер мәктәптән килделәр. Абый, Уфа юлы жабык диләр, ничек кайтырга икән? Бүздәк аша, кызлар бүздәк аша кайтабыз. Бергә кайткан чакларда булды. Шуннан аерылышып тордык бит инде. Мин эшләргә киттем. Авылда 2 ел укыттым. Аннан килгәч инде мин ныклап ихлас Бәйнәгә күземне салдым дигән кебек инде. Дуслашып озак йөрилдеме? Байтак кына булды. Бу bir 3-4 yıl bulgandır. Çünkü торырга урын yok. Ana әйттем бит кирпич сатып алудан. Кооперативтан bir бүлмәле фатир сатып алдык та, ана шул тамамлануга менә бу туй карточкалары килеп тә чыкты инде ул. Шуннан без Илдарны шул йортка алып кайттык. Шул кадәрле матур тормыш юлы үткәндә, хәзер җанны өзеп кенә булай дип әйттегез. Касыйм абый, минем белән сөйләшкән арада, матур гына аралашкаладык бит инде телефон аша. Читлектәге кебек мен кайбер вакыт бит шул кадәрле кешелек дөньясында таралып, үзегезнең бөтен энергиягызны салып, халык белән эшләгән кеше, кайбер вакыт үзегезгә бикләнеп куя торган сәгатьләрегез дә бар икән. Шуны тоемладым. Ялгызлык белән бәйләдегез моны. Бәйнә апа китү белән бәйләдегез. Һәм сез бит әле барыбер җәмгыятьтә дә урыныгыз бар. Сез бүгенге көнне Башкортстан татарлары вәкиллегенең бөтен чараларында катнашучы гына түгел, милләтпәрвәр, сез бөтен ах итеп бик күп эшләрен үз вазифагыз итеп кабул иткәнсез. Күз алдына да китерә алмыйбыз без сез ул дөньядагы бөтен кылган гамәлләрне дә. Ул яклап сезгә бөтен татар халкыбыз исеменнән бик зур рәхмәт. Һәм менә шул аралыкта шулай дип барыбер әйтәсез. Бу нилектән иш пошып китүләр? Гәрчә инде менә өегездә без бөтен булган шартлары, монда без килеп кергәч тә Бәйнә апа бер юклыгы да, берни дә хәтерләтми. Булган менә үткән заман, бөтен булган менә бу күренешләр дә, китаплар да, шулай да ник күңел йөрәк шулай üzülüp erinip үзенә бикләнгән чаклар була. Бәйнән җирләгәч балаларга әйттем. Үзем исән чагында
бәйнә белән торганда ничек булган, шуны үзгәртмәячәкмен. Менә бу дәвам итә. Шуңа күрә бер нәрсәгә дә кузгатмыйм. Аның кигән киемнәре менә шифонер тулы. Мин исән чагында алар шулай торырга Ничә ел тиеш киткәненә дидем. бәйле апаны? 2 ел. 2 ел. 3-нче елга китте. Без һәйкәлне бик матур иттереп куйдык. Сыерыш башка аны җирләдек. Аның кырына үземә урын алдык. Ялгызлык шимбә якшәмбе көннәрне килә. Чөнки кафедрадан шалтырату булмый, башка шалтыратуларда әз була бит инде. Шунда ишекле төрле йөрергә туры килә бит инде. Гел менә тәрәзә кырында шул күрше йортның теге ягыннан тиенеп гадәттә булганча бәйнә килеп чыгар төсле. Шуннан үземә үзем әйтәм бит инде. Барып сөйләшәм бит инде портреты белән. Син булай йөрсәң бит хыялый булырга мөмкин дип үземне үзем тыйып та куям. Шуннан соң берәрсенә шалтыратам ул авылдашларга инде күбрәк. Һәм инде менә хәзер кыскарак сорауларга тапшыру ахырында менә бу чаршауга килеп караган, укталган килеш күрдем мин. Ак барыс һәм кара барыс дип аңлаттыгыз өстәгеләрен. Ак кешеләр бар, кара кешеләр бар дип. Кайсысы күбрәк тәңгәл булды сезнең язмышта юлларда? Күпләр төшеп калдымы? Теге кара яктагылар, аклар әллә күбрәк булып җиңдеме? Бу чаршауны миңа апам бүләк итте. Бер кичәдә Имәннәр китабының Сыерыш баштагы кичәсендә апайым ди, бездә апайым диләр бит инде. Апайым миндә бу чаршау сандык төбендә ди, синдә дөнья күрәчәк ди. Чаршау дөнья күрде чынлап та. Чакмашта булды, Сыерыш башын сөйләгәндә юк, Уфада булды, Казанда булды. Хәзер экраннар аша бөтен өлкәләр карый торган Карыйлар, чаршау булды. Шуннан хәзер Салават Гыйләҗетдинов бик талантлы рәссам бит инде. Bütün минем китапларымны, татар телендә китапларымны шәрехләгән рәссам булды бит инде. Бер аның белән сөйләшеп утырганда шушы барыслар турында сүз китте. Мин белмим барыслар икән, менә бу барыслар бит Касыйм абый ди. Шуннан соң мин хайран калдым. Әнкәй, 1915 еллар булгандыр моны тукыганда. Әйме кыз кеше гади бер татар авылында. Ничек ул моны эшләгән? Димәк, ул татарның 1000 еллык мәдәни үсеше шушында буыннар белән бергә тупланганда, әнкәйләр аны ничек бар шулай кабул иткәннәр инде. Минем тормышымда күбрәк әйбәт кешеләр җулыкты, Худайга шөкер. Бер-ике булды. Бер-ике кеше булды. Менә гади көн туды. Нидән башлыйсыз көнне? 2 сәгатькә бер уянып, тәрзәләрне урыйм. Шул чын торган вакыт ул алтыны көтеп яту. Алтыны көтеп яту. Инде мин зарядкалар эшлим дип һич кенә дә әйтә алмыйм. Чак кына шунда селкенәм генә. Миндә теге максатчан рәвештә физик күнекмәләр эшләү был юк. Элек чаңгыларда шуадыр инде әлбәттә. Һәм ризык кабулар бар, әйтерләр әле, ой, әле күпме еллар афарин дип утыралардыр безнең телевизор караучыларыбыз. Сүткән Касыйм ага җегетләрчә күренә, җегетләрский дип утыралардыр. Менә бу бит ризык кабулардан да тора хәзер. Хәзер бит инде ул яклапта аларына талымлымы сез? Талымсызмы, ничек? Мин талымсыз бугай. Хәзер бәйнә исән чагында да мин гел ярдәм итә идем. Бер кеше башына күп төшә бит инде ул. Ярдәм итә идем. Хәзер шуларның файдасын күрәм мин. Чөнки кем миңа нинди ашарга китерер икән дигән мискенлек миндә юк. Нәрсәне телим, шуны пешереп ашыйм. Пешереп ашыйм. Ул күлке булса да әйтим, кирәк булса умашында уам. Чөнки умаш Менә Касыйм абый, белә умашны элек кичә уатырган
шәхесләрнең, кешеләрнең берсе буларак ничек уласыз? Әйдәгез шул урында бер кызык эшләп алыйк. Мәсәлән, хәзер мин кайткач умачуып аш пешерәм. Сез дә тыңлагыз. Йомырканы сыттың да, бер кешегә булгач бер генә йомырка кирәк булды бит инде. Шак кына кайнап суынган суны салдың да. Кайнап суынган. Әйе, шуннан буталадың да. Шиметеп тоз. Шиметеп тузы, үзеннән үзе бит инде. Шуннан хәзер өстәлгә килеп утыргач, сөйләшә торган катыгы да булырга тиеш. Ничек була ул сөйләшә торганы? Шымырдый. Теге ниләрен кабарып, һаваларын чыгара. Аллага шөкер, минем дусларым авылда күпләр, алар мине итеп торалар. Соңгы вакытта әле корытлар да килеп чыкты миңа. Бик теләк барлыкка килсә, борчак ашы пешереп, аны да 2 кашык катык белән уып, ягъни мин авыл баласы. Бүген дә мәңгелеккә дә авыл баласы. Мин хәзер авылдагы үзгәрешләрне күрәм дә, минем күңелемә тартылмый булар. Миңа кирәк 50нче елдагы мин киткәндә ничек калган шул кирәк. Мәдәният йортына барып кирсәм, шул күңелгә якын, җаннарга якын булган кешеләр берсе дә юк. Менә күңелгә якын булган кешеләр турында дип әйтәс килә, сезне азрак бүлдермәй мөмкин түгел, чөнки вакыт шул хәтле җилтизлегендә Касыйм ага сезнең белән йөгерә. Радиода эшләгән елларым, бик күп кенә радио эшләгәндәге язучыларның миңа биргән бүләк китаплары киштәләремдә саклана. Шуларның берсе тапшыруга килгәндә бер байтак еллар элек бит инде миңа Касыйм ага Юсупов бүләк итеп калдырган иде. 90нчы елларның. Сыйрыш баш хикмәтләре дип калдырган иде. Ул минем әле дә бик кадерле киштәмдә саклана. Менә үзегезнең йортта моны тотып торам. Һәм менә шушы китаптагы мәзәкләрнең радиода яңгыраткан Юлдаш радиосында, ахырда аннан алда да радио дулкыннарында яңгыраткан мәзәкләрнең берничәсенә генә күпмедер тукталышта булып, бүгенге матур тапшыру ахырында Касыйм ага үзенең күңелен биреп, елмаю калдырасы килә туган тел экраннары өчен. Әткәй кәнсәләрдә эшли, отчет вакыты җитә. Баш хисапчы Фәрида апа русча языла бит инде отчетлар. Фәрида апа карабыдай сүзен русчага тәрҗемә итә алмый. Назиф абый, син русча яхшырак беләсең, карабыдай русча ничек була? Әткәй дә белми икән. Шуннан соң белминлекне күрсәтергә ярамый. Черная пшеница дип яздың. Соңнан өстәп кой 3 кырлы дип язды. Шуннан соң хәзер мәзәге шул, 2нче көнне мәктәпкә барганда ук минем апама 3 кырлы дигән кушамат кушалар да җылап кайтып керә бу. Шуннан шушы апа килде безгә кунакка, инде без үсеп җиткәч, моны бит инде ничектер сыйласы килә, янәсе шәһәрче яшибез без, кофе пешереп бирдем апага. İşte bu hazır apa nичек кофе тәмле булдымы? Тәмле булды апайым, шуртым тәмләре килә, синнән куркып кына эчтем ди. Шуннан туйга кайтып барабыз. Бәйнәнең бер туганнан туганы кияүгә чыга, үз авылындагы җегеткә. Уртадагы юлда, юл уңгаенда, яңа кутыда минем абый колхоз рәисе. Безнең китеп барганны күрде дә, киргез әле монда. Шуннан кирдек, абый кырына, миңа әйтә, синең телең тик тормый ди. Аларның бүре дигән кушаматы бар ди. Билеп торды, моны ди чыгара күрмәди. Шуннан соң туй зур буласы инде, өстәлләр теге Т хәрефендә төзелгәннәр аякчы белән көрәгәче генә сыйлап бетерелмиләр. Башка туганнар да ярдәм итәргә тиешләр. Без өстәлләрне бүлешә башладык. Менә монда мин, монда син дигән кебек. Монда утыра бер шул бүре нәселеннән бер җегет утыра. Без шулай бүлешкәндә, этләр шулай үзләренең территорияларын бүлешәләр ди бит ди. Бер нәрсә дә уйламыйча, иштән бер нәрсә дә белмичә, нигә бүреләр дә шулай инде дидем. Шуннан бәйнә мине шеметеп алды монда. Шундый хәлләр булган. Мөхәммәд Назиф улы Касыйм ага Юсуповның әле генә әйткән үзенең сүзләре белән кабатласам, башкача булуы мөмкин дә түгел булган сезнең язмышның.
Бүгенге көнне үзе белән канәгатьме дигән сорауны бирмәй булмый. Безнең телевизор караучыларыбызга ниләр әйтеп калдырыр Касыйм ага? Әйтәсе сүзләрем, алар традицион, бөтен кешедә шулар әйтә бит инде. Ил тынычлыгы, сугышлар булмасын. Исән имин булырга, сау сәламәт булырга, һәрбер гаиләдә аерылышулар булмасын. Балалар тусыннар, татар авыллары саклансын ие. Үзебезнең халык авыл дип бит инде ах итәбез. Шул ук вакытта мәктәпләр ябыла, алар ни өчен ябыла? Чөнки балалар юк мәктәпне тотарга. Шул кигә менә кеше үзенең якын кешеләренә ничек теләк тели, минем теләкләр дә шундыйга барып баса инде. Бик зур рәхмәт дип хушлашу алдында торамын Касыйм ага белән. Тормыш мәктәбе. Аны барыбыз да үтәбез. Ләкин ул һәрберебезнең үзенчә. Ул шул кадәрле катлаулы мәктәп икән, әле тыңлап та хайран тамаша кылып утырамын. Бу язмышны китап укыган кебек булып. Аны белеп булмый ничәнче сыйныфта укыганыңны, укыйсыңны. Алдан инде имтихан турасын да белмисең. Хәтта күрше партыңда утырган янәш укучыдан күчереп аласы да юк. Ул һәрберебез үзе үтәсе. Шундый матур тәҗрибә җыелган, язмыш белән яшәлгән. Жан тынычлыгында, сәламәтлектә гомер итә Касыйм ага. Шулай итсен дә һәм ышаныч белән өмет баглый киләчәккә карап. Бу җылы сүзләрем телевизор караучыларым сезгә һәм Касыйм аганың үзенә ишетелсен иде. Кызганмыйк, җылы сүзләр әйтергә, изгелек кылырга, елларны яндырып барабыз. Күпме без өстибез утынны учакка, шул кадәр җылылык алабыз. Гөрләп, дөрләп тора Касыйм аганың яккан учагы. Безнең язмыш учакларыбызда шундый булсын. Үзебез генә җылынмыйк. Шәхес кунагым үткән һәм халыкны җылыткан кебек, бу учактан кешеләр җылытыр өчен дә гомер итик дип. Киләсе очрашуларга кадәр сау булашам.